Исәнмесез балалар, җәмгыятьнең үсеше темасы буенча практик өлешебез. Балалар, сорауларга җавап бирегез. Җәмгыятьнең эволюцион үсешенә хас үзенчәлекләр нәрсәләрдә чагыла? Хәзер үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып китик. Җәмгыять үсешенең эволюцион характеры хезмәт бүленешендә чагыла дип әйтергә була. Җәмгыятьтә шулкадәр зур ки, анда билгеле бер профессионал урыннар булырга тиеш. Элек андый урыннар булмаган, бер кеше төрле эшчәнлек белән шөгыльләнә алган, ләкин тиешле осталык күзәтелмәгән. Хәзер исә һәр кеше билгеле бер эштә профессионал булып тора. Ул яхшы эшли торган һәм бөтен җәмгыятькә файда китерә торган эшчәнлек белән шөгыльләнә. Икенче сорау. Иҗтимагый үсешкә социаль революция ничек йогынты ясый? Революцион процесслар нәтиҗәсендә хакимият алмашуныга дучар була, шәхси миллек юк ителә, катламнар бетерелә, гражданнарның кайбер сәяси хокуклары чикләнә, социаль байлыкларны бүлү системасы һәм икътисади җитештерү системасы үзгәрә, гомуми белем бирүгә күчү була. Өченче сорау. Реформалар уздыру ихтыяҗын нәрсә китереп чыгарырга мөмкин? Реформалар үткәрү кирәклеге, инфляция, икътисади кризис, нидә дә булса тармакларны яңарту кирәклеге, техник яки фәнни прогресс буенча башка илләрдән артта калу, ихтыяҗларыннан гыйбарәт. Реформаларның революциялардан төп аерымлыклары нинди? Реформа революцияга карата планлаштырылып үзгәрү һәм алдан фаразлап булуы белән аерылып тора. Реформа законнар белән үткәрелә, а революция алдан фаразлап булмавы һәм түбәннән оештырылуы белән аерыла. Революция еш кына режимны һәм идарә итүче катламны дәүләт сәясәтен үзгәртүгә китерә. Җавапларыгыз дөрес булгандыр дип уйлыйм. Киләсе дәресләребезгә кадәр.